мөһим әйбер ул татар егете, гомумән минем янда буласы егет, ул татарча белергә тиеш. Һәм татарча яхшы итеп сөйләшә белергә тиеш. Чөнки үзем татарча яхшы сөйләшәм, әйме? Татар теленең патриоты, мин татар кызы, һәм мин үземнең балаларымның татарча мөхиттә үсүен телим. Әгәр дә мин үземнең балаларымны татарчага өйрәтмәсәм, алар димәк тел бетә. Мин үзенең сүзендә тора торган егетләрне генә үзем янында тотам, чөнки әни миңа бәләкәй чакта бер тапкыр әйтте, егет кешенең сүзе бер була. Менә бер тапкыр әйтте һәм эшләргә тиеш. Әгәр аны эшләмәгән икән, димәк, бу егет синең янында булырга тиеш түгел. Какие парни татары, тоже так же харизматичные, как я уже сказала, амбициозные, которые готовы постоять за свою женщину и знают цену слова. Татар егетләре инде беренче чиратта алар түбәтәйле һәм көрәшче булырга тиешләр. Көрәшче егетләр, татар егетләре гомергә көрәшчеләр булганнар. Топ. Юк инде әлбәттә мин шаярам. Татар егетләре нинди булырга тиеш? Беренче чиратта алар булырга тиештер эшчән, әйме? Үз эшен яратып торган, үз шөгыле булган, дөньяга шундый җитди карашы булган, дөньяда нәрсә кирәген белгән. Татар егетләре мин шулай күрәм. Һәм әлбәттә инде ухоженный ничек була татарчалар, ухоженный һәм мин бик сөенәм шундай егетләрне очратканда, алар үзләре стильный да, әйме, һәм үзләре шундый шәп итеп татарча сөйләшәләр. Анда егетләр күрсәм инде мин шаккатмыйм инде. Шаккату түгел. Я сөенәм булсын инде, я сөенәм чыннан. Татар егетләре гомумән искиткеч иң шәп егетләр татар егетләре. Үрнәк булырга тиешләр, башкаларга да аларга карап, чынлап шулай була икән дигән фикер калсын. Миңа шаян татар егетләре ошый, акыллы, тәртипле һәм кызларны хөрмәт итә торган. Но лично мне нравятся мусульмане, которые семьянины, например, и также добрые, тоже веселые, и которые не зависят от кого-то, например, от родителей. То есть они делают все самостоятельно и что-то в этом мире добиваются. What do you want to see? What do you want to share?